Хәзер барсы хакында да тулырак, дүшәмбе көнне район хакимиятенең утырышлар залында район советы сессиясы булды. Аның эшендә район советы рәисе, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, башкарма комитет җитәкчесе, аның урынбасарлары, бүлек җитәкчеләре катнашты. Көн тәртибенә 2 мәсьәлә куелган иде. Яңа редакциядә Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы уставын кабул итү, район советының 2023 елның 12 декабрендә расланган 238 номерлы карары нигезендә 2024 елга Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы һәм Саба муниципаль районы берәмлекләре милкендә булган мөлкәтне хосусыйлаштыруның фаразлау планына үзгәрешләр кертү хакында булган мәсьәләләр буенча Саба муниципаль районы башкарма комитетының юридик бүлеге начальнигы Альберт Миннекаев һәм мөлкәт һәм җир мөнәсәбәтләре палатасы рәисе Алим Галиуллин чыгышлары тыңланды. Көн тәртибенә куелган мәсьәләләр депутатлар тарафыннан уңай тавыш алып, алар буенча тиешле карарлар кабул ителде.